TMTV. Туган көннән дә шәп бәйрәм юк икән. Нигә без дә бүген тумадык икән? Сәлам дуслар. Татмус ТВ телеканалында туган көн түгел, топ клип хит парады. Аңлагансыздыр, бүгенге чыгарылыш һәр кешенең көтеп алган бәйрәме. Туган көннәргә багышланган. Резидентлар туган көннәрен билгеләп үтәме? Аларның иң истә калган туган көннәре кайчан булган? Хәзер буларның барысын да ачыкларбыз. Сезнең белән мин, Лилия Хайруллина, димәк башлыйбыз. Туган көннәр турында сөйләшкән тапшыру күңелле генә узарга тиеш булса да, хит парадның күңелсез мизгелен урап үтә алмыйм. Бүген гадәттәгечә бер резидент белән саубуллашабыз. Әлеге клипны соңгы тапкыр карыйбыз. Игътибар экраннарга. Телең телгә бердә йыкмый синең, сүзең сүзгә бердә ошамый. Яратамын диеп пышылдыйсың, йөрәгем никтер ышанмый. Юк кирәкми кабат янулары, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулары, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Күңелсез мизгелдән соң сезгә бераз шатлык хис итәргә телим. Топ клип тапшыруның премьерасын каршы алыгыз. Клипны шатсагыз, тавышлар юлларга онытмагыз. Йөрәк янган шатта, дөреләп, син су сиптең аңа бер шиләк. Сулар сибеп сүндерерлек булгач, улутларны ягу ник кирәк. Уттан алып суга салдың, судан алып утларга. Мин барыбер кеше таба алдым, мәхәббәтне сакларга. Судан алып утыка салдың, уттан алып суларга. Сыналган мәхәббәт кенә батмый икән суларда. Көткән шакта өзелеп, өмет җебен үздең сине кинәт. Йөрәгемдә хисләрем сафы булгач, өметсездә сүними мәхәббәт. Уттан алып суга салдың, судан алып утларга. Мин барыбер кеше таба алдым, мәхәббәтне сакларга. Судан алып утыка салдың, уттан алып суларга. Сыналган мәхәббәт кенә батмый икән суларда. Сызланган шакта сызып, яраларга аны ник кирәк. Бәхетлеккә бары адымы калыгач, сыналма син көчле бул йөрәк. Уттан алып суга салдың, судан алып утыла
sularga Sudan alıp utuka salıdın Uttan alıp sularga Sınalgan mehabet güne Batmıyken sularda Sınalgan mehabet güne Batmıyken sularda Batmıyken sularda Лилия Муллагалиева хит-парадта «Балаларда синең яшьлегең» клипы белән катнаша. Җырчының туган көне 29 сентябрь. 29 саны һәм сентябрь айы белән җырчыны күп яхшы нәрсәләр бәйле икән. Мәсәлән, иң уңышлы эшләрен Лилия 29-нда башкара. 10 ел элек җырчыга Татарстанның ат казанган артисты исемен сентябрь айында биргәннәр. Иң истә калган туган көнгә килгәндә Лилия Муллагалиеваның ул 2006 елда булган. Бу елны үз туган көнендә җырчыны кызы Эльвина белән бала тудыру йортыннан чыгарганнар. Менә шулай. Bağışlanma ömür uza diye Sen koyğırma yaşlılık ütkeniga Ütkeni gibi doldu yılağına Uzdu diye portlık ütkeniga Ütkeni gibi doldu yılağına Uzdu diye portlık ütkeniga Bugününe şükür etip yaşa Balaların senin yanında Onlar senin nesil devamcısı Yaşav derdi üstü canına Yazlar öter, ondan şeyler jiter Gönürünün de bulasın kızları Kartımıga da işitirge yasın Herkemen gem digen sözlerini Kartımıga da işitirge yasın Herkemen gem
Топ клипта әнисенә багышлап яздырылган ялгыз үй җыры белән катнашучы Дилә Нигъмәтуллина туган көнен ел сайын билгеләп уза. Җырчы 26 майда туган. Иң истә калдырган туган көнем узган ел булды. Чөнки мин туган көнемне Прагада каршыладым. Ә кич Казанда үземнең яраткан ресторанымда уздырдым дип сөйләде җырчы. Әгәр дә сезгә Дилә Нигъмәтуллина яки аның ялгыз үй клипы ошый икән, тавышлар юлламый калмагыз. Жил сызгыра көзгө җилләр ялый, алар сузан инде моңсу ки. Авылымда минем басып тора, әниемнән калган ялгыз үй. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Пыяласы парланганыма, сагышлармы шулай агалар. Еллар буе көткән ялгыз өйнең, әллә күз яшьләре тамалар. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Туган авыл, туган нигез кала, язмыш йөртә җирдә кешене. Сагынсаң да, өем саргайсаң да, бер кайтырмын әле көт мине. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Уйларымны белмисең дип җырлаучы Лия Шамсина туган көнен уздырырга бик ярата. Гадәттә бу көнне яшь җырчы рәхәтләнеп күңеләшә икән. Лия быелгы 26 августны аеруча да көтә. Чөнки аңа 18 яшь тулачак. Ә иң кызыгы шунда, яшь җырчы Земфира, Май Тереза кебек кешеләр белән бер көнне туган. Шулай итеп, алдагы резидентыбыз Лия Шамсина.
wanna be my do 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 do. Yaşıp geliysin Babasına türlü sebepler Nefretli qarab üzükne özesin Biting bulup degeri yeşiler Rencidir yediyen uyum yokta Başka şaralaken koymuşsun Yüreğimde şişme gebe kurgap Durgan kislerimni duymuşsun Yüreğimden düp düp iterim Tipkelerin niye sezimiysin Yuvaldasın hiç de kilmidir Esin yıllarımda bilmişsin Yüreğimden düp düp iterim Tipkelerin niye sezimiysin Yuvaldasın hiç de kilmidir Esin yıllarımda bilmişsin Ничек әйтергә дә сүз тапмыйм Ялгыз калдырырга ашык-машык Күңел ишекләрен мин япмыйм Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Юлдасың һич тә килмидер Ә син уйларымны белмисең Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Юлдасың һич тә килмидер Ә син уйларымны белмисең Югалтырга һич тә теләмим бит Тормышыма кабат кер инде Югалтырга һич тә теләмим бит Тормышыма кабат кер инде Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Югалтасың һич тә килми бит Әй син уйларымны белмисең Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Югалтасың һич тә килми бит Әй син уйларымны белмисең Югалтасың һич тә килми бит Әй син уйларымны белмисең Әй син уйларымны белмисең Әй син уйларымны белмисең Сөйлүдән кем туйган дип моңланучы Лилия Биктимирова һәм Фәдис Ганиев гастрольләрдә булмасалар туган көннәрен билгеләп узалар. Фәдис Ганиев 12 гыйнвар, Лилия Биктимирова 4 февральдә туган. Гаилә башлыгы өчен иң истә калган туган көн 1995 елда булган. Эш шунда. Фәдис Ганиев үзенең туган көне булуын оныткан һәм аның турында 2 көн үткәч кенә исенә төшергән. Лилия Биктимирова исә үзенә 10 яшь тулган көнне сагынып искә ала. Ул туган көнендә җырчыга әти-әнисе коньки бүләк иткән булган.
кем туйган сөйлеуден кем туйган. Игезәк җырчылар Рамиля һәм Разилә Батыровалар 16 февраль көнне туган. Кызлар туган көннәрен билгеләп үтәргә бик ярата. Әмма еш кына ул көнне Батыровалар концертта була икән. Икебез дә декрет ялында булгач, быел туган көнне рәхәтләнеп билгеләп үттек. Бала чакка кайткан кебек булдык. Туган йортта туган көн үткәрү бик күңелле икән дип сөйләде кызлар. Бу көнне беренче чиратта кызлар әлбәттә бер-берсен котлый. Хәтта Батыровалар арасында кем беренчерәк котлаячак дигән ярыш та бара икән. Сызыйсың син кайчак төннәре, үпкәләмә син миңа йөрәгем. Акыл керде күптән башларыма, мине ишетмәсәң җанны тыңла. Ашкынма йөрәк, ашкынма, үткән беткәннәр яңа. Ашкынма йөрәк, ашкынма, беләм кайтыр идең янына. Ашкынма йөрәк, ашкынма, үткән беткәннәр яңа. Ашкынма йөрәк, ашкынма, беләм кайтыр идең аның янына. Дамир Зиннатуллинның туган көне 20 ноябрь. Әмма Дамир аны билгеләп үтәргә яратмый. Көз көне урамда салкын, җитмәсә ноябрь аенда гадәттә эш бик күп була. Шуңа күрә туган көн үткәрергә мөмкинлек тә, теләк тә калмый. Ә котлаулар кабул итәргә яратам дип сөйләде ул.
yanımda qabına Unutulgan məhabbətke tabına Sirli gözlərinə sıyıb qarayım da Siyəm seni siyən sayın dağında Dağında, sağınam dağında Sin xətdə yanımda bulsan da Surunu birdin xıyalımının Sünügən şağında Dağında, sağınam dağında Sin xətdə yanımda bulsan da Surunu birdin xıyalımının Sünügən şağında Tutsaq əgər biz yanadan dünyağa Alıp gitse yazmış türlü yaklarga İzlep tapıp seni minler yanından Aşık bulur idim belki dağında Dağında, sağınam dağında Sin xətdə yanımda bulsan da Surunu birdin xıyalımının Sünügən şağında Dağında, sağınam dağında Sin xətdə yanımda bulsan da Surunu birdin xıyalımının Sünügən şağında Sağınmağın duymuş sağır zarında Lakin bilmey məhabbətnin barında Əldə yarı canım seni var yanımda Yaşım sina bulğan seyu haqqına Dağında, sağınam dağında Sin xətdə yanımda bulsan da Surunu birdin xıyalımının Sünügən şağında Dağında, sağınam dağında Sin xətdə yanımda bulsan da Surunu birdin xıyalımının Sünügən şağında Келесі резидент ул мин Лилия Хайруллина. Мин салқын қыш күнінде 24 январда тудым. Иң истәк калган туган көнем узган елгысы. Мин аны башта гаиләм белән, соңрак иҗатташ дусларым белән билгеләп үттем. Кичәнең махсус тематикасы бар иде. Мин үз туган көнемне Великий Гэтсби стилендә оештырырга булдым. Шул фильмдагы кебек киемнәр, музыка, ризыклар туган көндә Великий Гэтсбиның икенче өлешен төшерергә дә мөмкин булды. Мин хит-парадта ышандырма исемле өр-яңа клибым белән катнашам. Әлеге клипка аеруча күбрәк тавыш бирергә кирәк, дуслар. Қараңғыда шәулең юққа шыға Думандарда ойларың шуала Күтмейм дейсің, қолыңны бермейсің Өткенлерге кері қайтмейм дейсің Сүйіп өтті дейіп ышандырма Ышанасың менің бірде келмей Қанатlarımны беріп қайырма
koşanda Ölmey ışanasın da Kilmey ışanasın da Işandırma suyu Işandırma suyu Işandırma suyu Kilmey ışanasın da Kilmey ışanasın da Işandırma suyu Işandırma suyu Işandırma suyu Akbur bilen Söyüler yazıldı Yağmur bilen Gözlerde yuvaldı Adımların Kıyısız gidesin Yılamışa Nişiksin tuzesin Söyüp Ütte Deyip ışandırma Işanasın Benim bir de kilmey Kanatlarımı verip Kayırma Şın muhabbetler koşanda Кеше сиңа шылтыраткан идем. Телефоныңны алмадым. Егетләр белән эш бар иде. Мен моңа ышанырга тиешме? Кеше нәрсәгә тели, шуңа ышана. Ölmey ışanasın da Kilmey ışanasın da Işandırma suyu Işandırma suyu Işandırma suyu Kilmey ışanasın da Kilmey ışanasın da Işandırma suyu Işandırma suyu Işandırma suyu Işandırma suyu Kilmey ışanasın da Kilmey ışanasın da Işandırma suyu Işandırma suyu Işandırma suyu Kilmey ışanasın da Kilmey ışanasın da Işandırma suyu Işandırma suyu Işandırma suyu Işandırma suyu Işandırma suyu Işandırma suyu Рамиля һәм Рамил Хайретдиновларның исемнәре генә бер төрле түгел, туган көннәре дә бер вакытта булып чыкты. Рамиля 13-нче, Рамил 29 сентябрьдә туган. Рамиләнең туган көнен гел матур итеп үткәрергә тырышабыз. Минем үземнең исә туган көнгә артык исем китми. Ул көнне гадәттә эштә булам дип сөйләде Рамил. Менің де сәхнеге шығасым келе. Бая инде. Мында былай да артисттан буа буарлы. Сенің білем бір хатын да тұра алмай. 99% хатын қыз менің білем бұлыға тілей. Главнее всего погода в доме. Салланып әйткен сүзіңнен нидер булды минем йөрәккә. Сәхнеге шықмады. Үткәләмә юка былым, әйтеп сайрый сиңа тирәктә. Gülmeli şairdim canıma dimeli Gilleli Girek mi
Gülmeli gülmeli Şayatıp canıma dimeli Gül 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 dileli dilleli Direk mi dimeli Sin ulma turku sallağında İlk bitin almada yana Şayanda oğlu küneline Minde kaşı basina Gül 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 gülmeli gülmeli Şayatıp canıma dimeli Gül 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 dileli dilleli Direk mi dimeli Gül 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 gülmeli gülmeli Şayatıp canıma dimeli Gül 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 dileli dilleli Direk mi dimeli Birlikte yok dinler bizge Dik şulayda biz canım birge Mehabbet barasın gizli Bəxtli yaşar biz ömürge Gül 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 gülmeli gülmeli Şayatıp canıma dimeli Gül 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 dileli dilleli Direk mi dimeli Gül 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 gülmeli gülmeli Şayatıp canıma dimeli Gül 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 dileli dilleli Direk mi dimeli Gül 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 dileli dilleli Üvüpler alayım ele Gül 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 dileli dilleli Direk mi dimeli Direk mi dimeli Leyla һәм Рөстәм Галиевлар бигрәк пар килгәннәр инде. Җырлы гаиләнең туган көннәре дә бер вакытта, көз көне. Лейла Галиева кечкенә чагында әнисенә: "Нишләп минем туган көнем җәй көне түгел? Башкалар матур җәйдә, ә мин яңгырлы көздә туганмын" дип әйтә торган булган. Җырчы хәзер дә шулай уйлый. Туган көннәре безнең салкын вакытка туры килүе бераз кайфны төшерә ди Лейла. Галиевлар, бер дә борчылмагыз. Иң мөһиме күңелдә җәй булсын. Башкаларга инде бүленмәс. Болытлардан качып кала кояш, нурлар тезә-тезә күңелгә.
Гілбейю. Аңлағансыздар, қазір сөз келесі резидентіміз Рена Эренте турында булачак. Яш башкаруучу туган күнін белгилеп уздырырга бик ярата. Эрентенең иң истә калган туган көне 20 яшендә булган. Әмма ул әлеге туган көнне ничек уздыруын сер итеп калдырырга теләде. Сөз уңайыннан Эрентенең туган көне 9 декабрьдә котларга онытмагыз. Топ-клип президентларының мақсаты бір. Хит парадыбызның ең юғары орынына менеп жету. Бу эштә аларга сез ярдәм итә аласыз дуслар. 13:20 номерына топ-клип сүзе һәм клипның кодын юлларга онытмагыз. Тавыш бирү безнең рәсми сайтта да бара. Җитмисең безгә дибез һаман. Җан дош итми безгә кирәктә. Җаның ишеп күңлең сүрелгәндә, бер җылысыз җитми йөрәккә.
Жаның ішіп көңілің сүрілгенде бір жылы су жетмей жүрекке бір жылы су жетмей жүрекке бір жылы су жетмей жүрекке Шул қадірлі Бір-біріміздің қадірін білмейбіз Көз алдында мұңлы жандар сула Біз оларны көе көрмейміз Көз алдында мұңлы жандар сула Біз оларны көе көрмейбіз Біз оларны көе көрмейбіз Яудырабыз Алтыннар аны теңлейбіз Кімге керек ол сыңлаған сөзлер Шоны да бит аңлай білмейбіз Кімге керек ол сыңлаған сөзлер Шоны да бит аңлай білмейбіз Кімге керек ол сыңлаған сөзлер Шоны да бит аңлай білмейбіз Шоны да бит аңлай білмейбіз Алмаз Мирзаянов туган көнен билгеләп үтәргә бик ярата. Әмма бүләкләр кабул итәргә кыенсына икән. Алмазның иң истә калган туган көне үзенең 10 яшьлек юбилее булган. Бу көнне барлык дусларым җыелып килде. Барыбыз бергә 3 кеше булдык дип шаярып сөйләде Алмаз. Җырчының бу туган көнендә тагын бер кызык вакыйга булган. Күршедә яшәүче абый Алмазга тагын шуның кадәр яшә дип теләк теләгән. Килешәсездер, 10 яшьтә мондый теләк теләү бераз сәеррәк. Ниһаять беренче өчлегебезгә килеп җиттек. Топ клип хит парадының 3нче урын хуҗасын каршы алыгыз. Әни, миш кыймагы пешер әле. Ярар, улым. Айтып кенә йөреп булмый бит, бер нәрсә күрмисез. Сезнең чанага шуганыгыз бармы? Әйе. Пакетка печән тутырып шуганыгыз бармы? Юк. Шуасыгыз киләме? Әйе. Киттек әйдә. Яратып яшәсәң, гомер матур уза, сөенеп каршылык таңнарны. Уфтанып яшәсәң, йөрәк кинә туза, чәчләргә шал керитә зарлары. Дөньяны яратып Туган дип жан атып, гомер ул бик кыска, онытмыйк, ярларны елатмыйк, иркәлләп юатып, дусларны дөньяны яратып, дөньяны яратып,
Doğan deyip can atıp Ömür ul bir kıska unutmayık Yarlarını yılatmayık İri kellep yuvatıp Dostlarını dünyanı yaratıp Бәхетле булырга сөйініп яшәргә Құдайының сұрқы біз дұғасын Ялғызлықтан күйіп язмышқа күйініп Ялғыздың яшәргә язмасын Дүнияны яратып, туған деп жан атып Ғұмыр ул бик қысқа unutmayık Yarlarını yılatmayıp İri kellep yuvatıp Dostlarını dünyanı yaratıp Pişen koyun alamız. Бөлек битик сүйі Наз күткен жанларға Күтіп алық берге Языларыны Яратып иніде шик Ялғыз қалғанларға Қызған мейлі шик назыларыны Дүнияны яратып Doğan deyip can atıp Ömür ul bir kıska unutmayık Yarlarını yılatmayıp İri kellep yuvatıp Dostlarını dünyanı yaratıp Dünyanı yaratıp Doğan deyip can atıp Ömür ul bir kıska unutmayık Yarlarını yılatmayıp İri kellep yuvatıp Dostlarını dünyanı yaratıp Yarlarını yılatmayıp İri kellep yuvatıp Dostlarını dünyanı yaratıp Dostlarını dünyanı yaratıp Менімше, туған күнге ең яхшы бүләк кішінің сені шалтыратып яки келіп құтлауы. Ойлап қарасаң, ол кіші сеңа ең қадірлі нәрсесін, вақытын бере деген сөз. Вақытны кері қайтарып болмай. Топ клип президентлары үшін ең яхшы бүләк ол сіздің тауышларығыз. Тауыш беру үшін 1320 номерына топ клип сөзі һәм клипнің кодын жолларға керек. Тауышлар біздің рәсми сайтта да қабыл етілі. Хит парадыбызның көмеш медалиясын білер вақыт жетті. Қаршы алығыз. 2-ші орын. Бізді сүйгенлеріні көрмейбіз біз, Хүслерінен таптап өтәбіз. Бұш қиялар білән ісірленіп, Бұ тұрмыштан нидір күтәбіз. Сүйген парылар бірге яшәсінләр, Балқысынлар тұрмыш көгінде. Сүйгенлерге мәрхәмәтле булыйк, Сүйгенләрнең белик қадерін. Сүйгенләрне үксіп елатқанда, Үшінәсін үшін бәғірің, бәғірің.
Сөйгәннәргә мәрхәмәтле булыйк, сөйгәннәрнең белик кадерен, сөйгәннәрне үксеп елатканда üşенмәсен өчен бәгырең, Топ клипта «Вакыт җитмәде» клипы белән катнашучы Мәдинә үз туган көнен көтеп ала. Җырчы аны ел сайын матур итеп билгеләп тә уза. Туган көн якыннар, дуслар белән күрешү өчен менә дигән сәбәп. Алайса тормышта бик сирәк күрешәбез дип уртаклашты җырчы. Бу атна нәтиҗәләре буенча иң күп тавыш җыйган клипны игълан итәргә рөхсәт итегез. Беренче урын сезнең экраннарда. Микән әнкәй йомшак сүзләр табып яратуым сиңа әйтмәдем, кара каршы утырып ешрак синең белән чәй эчәргә вакыт җитмәде. Күңелеңне тыңлар өчен вакытымны ник соң бераз сарыф итмәдем. Яргаланган кулларыңа башым салып сыенырга вакыт җитмәде. Нигә микән димән исән чакта синең битләреңнән ешрак үпмәдем. Тормыш баскан ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде. Дөнья кудым һаман эшкә чаптым, аңа карап эшем бетмәде. Бетмәс эшем ташлап утырып яннарыңа хәл сорарга вакыт җитмәде. Беләмән кәй соңгы сынагыңнан мин кызыңны мәхрүм итмәдең. Өч балама яратуны бирдем кәй никтер сиңа вакыт җитмәде. Нигә микән димән исән чакта синең битләреңнән ешрак үпмәдем. Тормыш баскан ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде.
Кочакларга вакытым җитмәде. Кичеренкәй, вакыт җитмәде. Безгә бирелгән вакыт ахырына да якынлашты, дуслар. Топ клип хит парадын шуның белән төгәллибез. Бүгін туган көннәрен билгеләп узучыларны бәйрәмнәре белән чын күңелемнән котлыйм. Елмаеп яшәгез. Сәгать дәвамында сезнең белән мин, Лилия Хәйруллина булдым. Очрашырбыз. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.